Сираттағы тәбрикләү юлдары ошо көндәрдә 80 яшьлек күркәм гомер байрамын билдәләүсе Миниварис Бадыкшан улы Ахуновка юллана. Безнең кадерле кешебез Бакалы районы Камай авылында туып үсеп, әлеге көндә Туймазы каласында гомер итүче атайыбыз, карт атайыбызды юбилей менән котлап китергә ашыгабыз. Бынан 51 ел элек Туймазы районы Төмәнәк авылында туып үскән Сәрия Мөхәммәдхан кызы менән бергә тормыш курып, үз юлдарын табалар. Туймазы каласында үз көстәре менән зур йорт халып сыктылар. 2 улга гомер бүләк итте улар. Уларга югары белем алырга ярдәм итеп, илгә тугры, тәртипле, итәгатьле итеп, ата-әсәһенә ярдәмчы, улларга игътибарлы итеп үстерделәр. Икәһеле эске эшләр хезмәткәре, хәрби хәрәкәттәр ветераны дигән исемдәре лә бар. Безнең кадерлебез үзенең гомерен авыл хуҗалыгына бәйләне. Туймазлыгы сельхозтехника оешмагында 40 ел водитель булып намуслы хезмәт итте. Эше зур наградалар менән дә баһаланды. Хезмәт ветераны медалы, бехисап мактау грамоталары менән дә бүләкләнде ул. 2019 елда атайыбыз менән әсәйебезнең бергә гомер итүләренә 50 ел тулды. Ошой канлы ил президентынан котлау хаты һәм кыйммәтле бүләк алып калдылар. Әлеге көндә атайыбыз менән әсәйебез дөньяларын гөл-гөү итеп, урамдан ук сәскәләр ултыртып, баксасылык менән шөгыльләнеп, безнең балаларыбызны тәрбияләшеп, урманга еләк-емешкә йөреп дөнья көтәләр. Уларның тырышлыгына, тормыш һөйүсән булуларына карап хайран калабыз, хукланабыз. Кадерле атайыбыз, карт атайыбыз, байрам көндә һиңә ихлас котлаударыбызны гына ибәрәбез. Һиңә булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы елдарыңда исән-имин яшәп, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтәргә ятһын. Киләчәктә балаларыңдың, ян-янсәрдәреңдең, тугандарыңдың шәфкатен, ихтирамын һәм игътибарын тыеп, әсәйебез менән хәерле, тыныс картлыкта гомер итегез. Без 2 улың һиңә барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, һинең алдыңда баш иябез. Ябай, олы йәнлеһен, кылгандарың бары игелек. Кайгыларһыз үтһен һәр бер көнең, бәхеттәрең булһын гомерлек. Туган көндәр елда кабатлана, ләкин кабатланмай үткәнең, бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торган һине көткәнең. Иң изге теләкләрен һезгә тормыш иптәшегез Сәрия, улдарыгыз Айдар, Динар, ян-янсәрдәрегез, кода-кодагыйдарыгыз, шулай ук бәләкәй кодагыз Рөстәм һәм килендәре yetkерә. Якын кешеләрегез һезнең өчен матур йырды хайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Булады төрле шақы булады да инде узады. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесен. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесе қадерлі. Үзіп тұра бәғірден, матур яши сейді алда қалған ғымырыны. Бүгенегесі қадерлі, үзіп тұра бәғірден, матур яши сейді алда қалған ғымырыны. Життер житмәс ризығы қуабы, кияр кимәс кисәкті. Безнең яшілігіміз бит ул, ничек кенә дисәкті. Безнең яшілігіміз бит ул, ничек кенә дисәкті. Бүгенегесе қадерлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яши сейді алда қалған ғымырыны. Бүгенегесе қадерлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яши сейді алда қалған ғымырыны. Ничек кенә димәсәктә, безнең үткәннәребез, узганнардан шушы көнегә килеп җиткәннәребез. Узганнардан шушы көнегә килеп җиткәннәребез. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Матур яши сейдә алда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә.
matur yaşaysaydı Valla kalgan ömrüne Üstələr tulub dursun, beyramlar bulub dursun Valıda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ütsün Üstələr tulub dursun, beyramlar bulub dursun Valıda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ütsün Valıda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ütsün Şadlıqda ütsün